ник шухатлык таптыгыз дип ашата алмагачты, киндере алмагач. А вы знаете, сколько моему папе лет? Сколько? 32. Квартирага төлөй албайбыз или ашамлыклар сатып алып албайбыз деген кибиттен. Бирок кишиге мурожаат этсең, тиги мусулмандар көбүсү инде сүйүнөр, көп бала болгоч, көбүсү как будто мына таш аталар ник шухатлык таптыгыз дип ашата алмагачты, киндере алмагач, алар бик көп начар сүзлөр айталар инде. Андайларны биз көзүнө юймабыз инде андай кишилерге. Кайсы ишмалар барсаң да, тиги көп балалы гаилелерге начар карашлы кишилерни очратуу болот, потому что көбүсүнөн мына тиги нелер тура бит, кто документы принимает. Мына шуларга барсаң да, инде то, что нам полагается, мы требуем, а на нас косо смотрят. Жатсаң, көп карамыйлар, тиги көп балалы семьялар булгач айталар, акча үчүн гана табасыз балаларны деп. Биз акча гана түгел, мен өзүм приютта өскөч, мен балаларны яратам. И өзүмө гел айтып жүрөм, мен күйөөгө чыккач, мен или приюттан алам балаларны, или өзүм бик көп бала табам деп айтадыр. Андары бала бит ул бакыт, шатлык, иде сүйүнүч гана. Müslüman kardeşlerimizge yine müracaat ete alabız. Çünkü alar gana mine bizge buluşa alalar. Bulay barıp birer iterege işiklerini şakıp bizni işitmiler. Mine Sabil bar şunday fond, bige vatanlara zekat. Özleri mine bir taratsalar da özleri şaltıratıp ili mine продуктовый наборлар белән булышалар, киемнәр белән булышалар, мәктәпкә ниләрне алырга булышалар, принадлежностьларны. Булай авырганда да бик күп булыштылар безгә менә шул фонд. Бер кешедән ярдәм сораганчы мин 1000 тапкыр уйлыйм, анарсыгына барып сорыйм. Бик мөхтаҗ булсак, анаргына була андый шәхләр, продуктлар битәйендә, ашамлыклар битә, или киергә әйбер калмый балаларга, или үсеп китәләр, тиз үсәләр бит, киемнәре кичкенә була. Шундый вакытларда мин мөрәҗәгать итәм мөселманнарыбызга. Кичкенә вакытта без үзебездә әнием авырып йөри, онкологиясы бар, гел больницаларда жатадыр. Менә без үзебез башыбыздан узган әйберләр, менә хәзер очрый инде, хәзер яшәвебездә мондай или вакыт килә дару ала алмыйсың. Бездә дә шундый чаклар бар. Әти үзе генә эшлидер. Әни авырып китәдер, безнең кулда калар. Әни безне карарга тиеш, без әнине карыйдыр балачакта. Әни авырып китәдер, эпилепсиясы бар. Менә или мәктәпкә дә йөри алмыйдыр бар. Шундый чаклар, киемнәрне җуа алмыйдыр. Без кичнә идек бит. Безнең әни жатадыр, безне карый алмыйдыр. Бик күп безне орган опекалар итәдер, борчыдыр әни безне. Әни авырып китәдер. Менә берәрсе килсә игә, менә шулай балабыз мәктәпкә йөрми дип. Алар сорамыйлар бит нәрсәгә мәктәпкә йөрми, или булышыкмы берәр итеп хезмәт күрсәтеп. Киләләр, әнинең яраларында уйнап китәдер, әни авырып китәдер. Не могли нормально как
школу посещать как нормально. Сверстники наши. Бывало у нас нехватка одежды, бывала нехватка продуктов. И мы дома. Сколько раз пожар у нас было дома. Мына психологиядан керек була бит инде, когда уже тебе Когда уже сложно. устаешь, да. А как Надо, вот конечно. андый Никуда- вакытта кое барасың? Никуда не иду. Бір қойда бармын, үйде отырамын. Шул балалар белән тагын излечиваешься.